Тайтулак конкурсын узгару башкорт атлыларының батырлыгына игътибар йөрүннән генә түгел, үзләренең сабырлыгы, түземлеге менән алдырган бу аттар буена үзенчәлекле сыйфаттарын югалтмаган башкорт төкемле аттарга дан йырлауда. Башкорт төркемле аттары башкорт халкының дөйем Рәсәйнең брендлы булып исәпләнә. Тайтулак конкурсның партнерлары булып Башкортстан Республика хөкүмәте, Бөтендөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты, Баймак районының Искесибай авылы биләмәһе элеватор җәмгыяте сыгыш яһаны. Бу безнең мероприятие беренче түгел, без моны 2021 елда уже беренче мероприятие үткәрдек Башкортстанда һәм Башкортстандан ары. Бундай мероприятиелар булып торган. Адакы безнең мероприятие как раз Баймак районында үтте. Без яңгырак кына мына Минсельхоз менән күрештек Силәбе өлкәһенең и шул өлкәлә как раз башкорт аттарының үстерү буенча караштар коелды инде. Шундай мероприятие булып торган. Безнең башкорт аттарыбыз, безнең бренд башкорт халыктың, шуларды үстереп, хаклап калайык. Бәйге үс юнәлештә үтте. Мәргән уксы, аударыш һәм тайтулак. Тәүгеһендә традицион уктан атып, укты сәпкә тейдереп, хәбай һәм яюлы килештә уктан атып ярыштылар. Аударышта ике хәбайлы ат өстендә килеш 10-15 минут дәвамында бер-береһенә ярдәм итеп төшерергә яки дәгъвасын ергә ыргытырга мәҗбүр итәргә тиешине. Төп бәйге тайтулакта үз көченнән торган команда өйрәтелмәгән атты аудлыклап, өстенә менеп ултырып, унда мөмкин тиклем узаграк калырга тиешине. Иң төп бәйге Тайтулак конкурсында Башкортстанның Баймак, Бөрьян, Янсура, Учалы, Әбиелел, Әлшәй, Кырмыскалы, Хайбулла, Елайыр райондарынан 23 команда катнашты. Өз көченнән торган команда өйрәтелмәгән атты аутлыклап, уга хәбай менергә һәм мөмкин тиклем узаграк йөрергә тиешине. Әйтергә кирәк, ярыш ит киткәс мавыктыргыс һәм көсөргәнешле булды. Бында Ирандык фондыннан Сергей Айсыновтың командаһы лайыклы рәвештә беренче урында алды. Бөрьяндан Башкорт дәүләт курсалыгы командаһы икенче урынга сыкты. Әбиелдән Дим Бүләкбаевтың командаһы исә өченче урынды билдәләне. Бындай саралар үтеп торган, мына ошондай фәнис курстагына уйыштыручылар, Алмаз Шөгөрөхмәк уйыштыручылар булганга шатбыз. Бындай саралар республикада тәүге тапкыр үткәрелә ошондай көндә. Һәм бу Аек авыл республика конкурсында без мына старт бердек бүген. Һәм шулай ук мына тарихи мирас елы, мәдәният елы һәм ошо рамкалар конкурслар рамкаларында үтүе бик шәп. Сибай йөрі, ошо торган йөрі борынгы йөр. Монда Сибай йөрі чыккан. Кергелеген мына атвалдар ятта. Монда безнең Гөлатайдар беренче булып руданы табып йөргәннәр бит инде. Шуңа ошо йөрдә яшәгән халыктарга, үзебезнең халкыбызга зур рәхмәт, ошондай саралар оештырып, үзем катнашкандар өчен. Төрле тарафтарда яшәгән, төрле тармакта эшләгән кешеләрне тауган йөрдәренә мәдәнияткә, аттарга һөю берләштерә. Әйтәйек, Башкортстан Республикаһының Дәүләт Йыелышы Курултай депутаты, Башкорт дәүләт курсалыгы директоры Айнур Бәйенбетов Башкорт тукымлы аттарны һаклау һәм үстерү буенча узгарган сараларда беренче тапкыр гына катнашмай. Бу юлы спортта һәм мәдәниятте популярлаштыру максатында бәйгегә үз командасын сыгарды. Сарала Башкортстан Республикаһының хөкүмәтенең премьер-министры орынбасары Азат Бадранов катнашуы бәйгегә мәртәбә өстәне. Бәйге еңүчеләренә кыйммәтле бүләктәр һәм аксалата призлар тапшырылды. Тайтулакта иң шәп ат аутлыклаучылары булып танылуга 30 мең сум акча, икенче урынга 20 мең сум бирелде. Хәйрия фонды башкорт хокумлы аттарды һаклауга һәм үстерүгә тус урыс индирүчеләргә башкорт хокумлы кулын һәм башка кыйммәтле бүләктәр тапшырды. Улы байрам ышанам, ел һайын үтәсәк дип, иң беренчедән мин рәхмәтемне белдерәм Алмазга һәм Айнурга. Фонд Ирандыкты оештырганга, улар күп көстө хәлдә һала безнең башкорт атын һаклау өчен һәм популярлаштыру өчен. Шуңа егетләр безгә ысын күңелдән әйтәм, баш иям.
Сарыла Баймак районының Таулыкай авылынан Нияз Салихов башкорт токымлы кулынга ия булды. Үсмер социаль селтәрләргә быдау, үгез менеп йөргән видеоязмалар халып ямгатьчелек күзенә эләккәне. Мин видеоны кызык өчен генә алдым. Бындай бүләктәр өмет итмәгәйнем ди Нияз кыланып. Фестиваль агынеләреннән игенә бүләк. Сара оешканлы һәм бер тында үтһен өчен кунактарга һәм монда катнашучыларга бөтә уңайлы шартлар тудырылды. Туклану, концерт куеласак, башкорт тирмәләре корылды. Сара мына үтеп бара, һәйбәт үтеп бара. Бұл безнең Иске Сибай авылы, Аяк авыл 2021 республика конкурсының район этабында еңеп сыгып, мына хәзер республика этабында катнашасак. Мына бүгенге Сара безнең мына шу Аяк авыл республика 2021 конкурсы секторында үткәрелә. Фонд Ирандек белән бергә. Бик һәйбәт бара. Кышкы Һабантуй, асын Һабантуй дип әйтергә була, шулай бит. Бүгенге бик кызык бара, һәйбәт. Старый Сибайдарга рәхмәт, кемдер оештырган ошо байрамды, күңелле, көнүле һәйбәт. Инде мына яшь аттарды менгән җегетләргә афарин, һәйбәт җегетләр. Бүгенге Сара бик күңелгә шулай ялы битерде, шундай ихлас. Мин үзем Себердә үскән кыз баламын, шуга теге нисек әйтәм, милли шундай байрамдар минем күңелемдә бик арбай. Вот, шуга мин шатмын, что бүген шундай Сарала йөрү булуыма. Монда без мына мәргән уксылар йыелышып, ул яндан оғатырға келдегенде. Сөнки ул безнең канда, ул безнең ата-бабаларыбыздан килгән бит инде ул. Онарда туган җирләрендә хаклап улар ян уктар менән. Гомумән алып әйткәндә ул бик файдалы шөгыль. Һәм нимә әйтергә инде, һәр вакыт һәр бәйгегә килгән һайын шул еңүләргә без ышанабыз инде. Фәрваз Рафиков, Гөлдар Кадаева, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен.